Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүгенге тапшыруыбыз ярты гасырдан артык авыл хуҗалыгы тармагында эшләп, зур ихтирам һәм хөрмәт казанган мөхтәрәм зат Раил Зиятдиновка багышлана. Ябалдашлары никадәр җәелеп үсмәсен, агачны барыбер тамырлары гына чын агач итә. Раил Шәһәрдин улы Зиятдиновның нәсел тамыры нык, тирәннән килә. Хезмәте барның хөрмәте бар ди халкыбыз мәкале. Аның 55 еллык фидакар хезмәте ТССРның атказанган агрономы, Россиянең атказанган авыл хуҗалык хезмәткәре, почет, дуслык орденнары, фән һәм техника өлкәсендә Татарстан Республикасы дәүләт премиясе лауреаты исемнәре белән бәяләнгән. Тормышның асылын білмәсәң, аны яшьтән белмәсәң, кая икәнен, каян табып була, каян эзләргә белмәсәң, бу яшькә кадәр килеп җитеп тә булмаган булыр иде. Шул тормышны матурлап, гомерне матур үткәрер өчен мин беренче әйтәм, үзеңә яшь вакыттан ук дөрес максат куя белсәң үзеңә, анага ирешер өчен тырышасың, эшлисең, яшисең. Кичле рухлылар гына максатларына ирешә. Кеше кыйбласын табарга тырышып һәм дөрестлек эзләп, гомер буе үз-үзе белән көрәшеп яши. Бүген дөрес булып тоелган нәрсәләр иртәгесен бөтенләй әһәмиятен югалтырга мөмкин. Гомерен авыл хуҗалыгы тармагында эшләүгә багышлаган Раил Зиятдиновның тормышында һәр чоры әһәмиятле. Ул еллар Татарстан тарихы белән дә тыгыз бәйләнгән. Bizning Respublikada avul xo'jalig'ining legendasi deyib. Ник дисәгез, җитәкчеләр күп, әмма 9 балалы колхозчы гаиләсендә дөньяга килеп, 11 яшыннан ат җигеп Кыргызстанда колхозда эшли башлап, аннан соң авыл хуҗалыгы институтын бетереп, агроном, совхоз директоры һәм республикабызда иң катлаулы, иң зур җитештерү берләшмәсен 35 ел дәврендә җитәкләү, идарә итү, теләсә кемдән була торган эш түгел. Тәҗрибәне биргә тырышасың үзеңнән калган поколениегә. Менә хәзер дә шулай. Миңа инде бүген 70 яшь узгач, алма ашлар уртып, жаңа сортлар эзләп, ергә нужды кирәкми торгандыр. Иң беренче мин бер таләп куям, специалистка, особенно специалистка, надежный специалист, ул кеше булырга тиеш игътибарлы. Иң беренче кешегә игътибарлы. Син җитәкче икән, ул кешене син үзең белә, үзең булсаң да эшләрең аның урынында дип куярга кирәк. Менә мин шулай. Яшерен батырын түгел, уңышны күбрәк алу өчен яшелчә, җиләк-җимеш үстерүчеләр төрле ашламалар куллана. Аның төрлесе бар. Нәкъ шул хакта халыкка аңлату өчен телевидениедә тапшыру әзерләнә. Ул елларда Татарстан телевидениесе җитәкчесе булып эшләгән Тәүфик Сәгыйтов та гаҗәпкә кала. Бернинди лабораториясез Раил Зиятдинов кыярда нитрат булмавын ничек исбатлар? Bizim jurnalist Володя Болышев сорау бирде. Менә ди анда нитрат бар дип әйтәләр. Ул әйтә юк ди, Раил Шәгәрҗи. Менә син аны ничек раслыйсың? Менә алда үзең ашап кара. Алда да кашый башлады. Безнең Болышев үзе алда 2 кыярны бергә кимерә башладылар. Менә бу халыкка гади җул белән ышандырырлык, барып җитәрлек итеп, нитратсыз менә шушынасы китте. Бу Казанда үскән, теге Майскида үскән кыярларда, помидорларда нитрат бар дигән нәрсә фикердә дә булмады, уйда да булмады, телдә дә булмады, халыкка ошап китте шулай. Төрле ысуллар белән халык ышанычын яулаган Раил Зиятдиновның хезмәт юлында үрнәк алырдай, хәер-фатиха бирердәй остазлар да очрый. 37 яшендә Раил Зиятдиновка Татарстан халкын җиләк-җимеш, яшелчә белән тәэмин итү оешмасын җитәкләүне тапшыралар. Ул вакыт Татарстан өлкә комитетының беренче секретаре Гомер Усманов була. Гомумән, тарихның һәр чоры аерым шәхесләр эшчәнлеге белән бәйле. Иң беренче бардым мин Митим Шәрвишанна. Ул миңа чыкты. Менә антылмын ул сүздә. Бергә сүз бит ул.
Kilip kırdım onun kabinetine bölmesine. Daha değil Gimadinov büyük motor işledi değil. Eli Yaşaşet Respublika kırıp kına yatağı ol vaatlarda. Eli de zilinli kültürü, bu salatlar, ukroplar diyen ebrler bir geli kibitlerde yok indi ol. Ekebiste, şedir, kişir, berenge, bu kibit prilaflarında bit, şulardan başka bütün ebrezi, kılbasa talunga, may talunga, hemmese talunga bit. Halıkны Yaşaşa kibitlerinde, yaşaşa bazılarında yarışa bulurga tiyiş partiyanın birinci buruşu indi ol. Şu vaxtda men Timuşaş men ayta, büyük ağır uçastığında aşağı deniz rayonunu keçti. Siyas kiyamış motor işledi dedi. Soңғы yıllarda biraz vaproslar buldu indi dedi. O vaproslar sen biləsiz, men şurası başlanğıcı bitindi. Şunda işlep geldim. Давай сиңа biz buluşarız. Жең сызғаны башлаган эшнең нәтиҗәсе дә озак көттерми. 1992 елны Яшелчә җитештерү берләшмәсендә зур үзгәрешләр башлана. Берләшмә беренчедән Татплодавашпром концернына әверелә. Нарманский, Ворошиловский, Весенний совхозы килеп кушыла. Концерн карамагында республиканың төрле районнарында урнашкан барлыгы 28 хуҗалык була. Эш булгач, мәшәкать тә җитәрлек. Алар да хәл ителә, тәҗрибә дә туплана. Baytak mertebeler İsrail'de buldu. Şu Yaşılça üstürü sırlarına düşündü. Hem anı tuğan yerine koyup, tuğan negizine koyup, başka Yaşılçaçilerge indirge tırıştı. Rail şehirden iş zatlık kişi. Zatlılık onun kiliş kilbetinde, zatlılık onun sileminde, zatlılık kişi münasebetinde. Менің білен шаққатам енді, анардағы болған энергия. Анардағы болған, мәдігі бұлытлы кенде қият шыға бейді. Елмай бәрі ол балалар шөкілді. Мотор итіріп кілі білі ол. Сенің сиешкен вақытта әңгеме барғанда енді ол мәден шымды инчіктер бір жеңілдік беріп кете. Ләкин ол өз өзін қара вақытта өзін шәйті. Ол сеңа ярар дергем может, бар өзін шәшлеу. Бұл тоже яқшы сифат. Чөнки аның бар өзін ашанышы. Тормышның ачысын татыганнар гына аның тәмен белә, үксеп илаганнар гына чын күңелдән көлә белә ди халык. Әнә шундый кешелеклелек сифатлары Раил Зиядиновка да хас. Пром иҗиге кушылган эре оешмалар хәзер юк диярлек. Ул җитәкләгән Агро җәмгыятендә 2 хуҗалык бар. Бүгенге сәкендә безнең Шаллыда ул инде базовый Ворошиловский совхоз элек заман. Он 25 000 тонна Yaşaşı yetiştiren kocalık. Kadir şılını ovuş şeyli batala. Onun 6000 hektardan artık yeri var. Bir yol nesilçilik bilen şıgılına, sıyır tırlığı bilen. Әҗиләк җимеш җитештергән Заря агрофирмасы Югары Ыслан районында урнашкан. Анда төрле сорттагы алма, груша, слива һәм башка җиләк җимеш үстерелә. Агро җәмгыяте хуҗалыкларында эшләүчеләрнең яшәү шартлары да хәл ителгән. Татарстан президенты программасы нигезендә Бәткедә дә, Янбулатта да йортлар төзелгән. Бу да үзенә күрә яшьләрне авылга җәлеп итүнең нәтиҗәле үрнәге. Менә мин эшләү дәврендә күп специалистларны иретергә туры килде. Алар инде бүгендә зур эшләрдә эшлиләр. Министрлыкларда безнең республикада күп совхоз директорларыбыз воспитать иттек инде. Ул вакытта республикада безнең ул 150 000 тонна яшәшә үстерү, 60 000 тонна бәрәңге кайтарып, 113 кеше аппаратта гына специалистлар. Аның каждый отделы белән мотор эшләмәсәң алай эшләп булмый. Тем более шулай загыз эшләп булмый. Эшләгән эшеңнең кадере булу, аны күреп бәяле белүләре дә җитәкче өчен бик мөһим. Бу җәһәттән Раил Зиядиновның мактаулы исемнәре дә шактый. Шыраклы хәл түгел, аның орден Дружбы народов, орден почета, орден за заслуги перед Республикой Татарстан дигән
дәүләт бәяләре бар. Һәм инде ул дәүләтебезнең дәүләт премиясе лауреаты да. Дәүләт премиясенә бер туган энесе Татарстанның сәламәтлек саклау министры булып эшләгән Камил Зиятдинов та лаек булган иде. Абыйлы әнеле Зиятдиновларның дәүләт премиясенә лаек булулары үзе генә дә күп нәрсә турында сөйли. Камил Зиятдинов Казан шәһәрендә бу якташлык җәмгыяте эшчәнлеген терлекләндереп җибәрүдә дә актив катнаша. Иганәче буларак та гел ярдәм итте дип искә ала Ирек Закиров. Аның эстафетасын Раил Шәгәриш кулына алды. Һәм әйтергә кирәк, ул бөтен йөрәген, бөтен күңелен биреп эшли якташлык җәмгыяте эшләрен. Читтә калмый. Шунысы шатлыклы тагын үз авылын, авыл халкында бер вакытта һәр вакытта аларга ярдәм итеп килә төрле эшләрдә. Ул зират тирәсен караумы, ул авылда су уздырумы, ул сабантуйлар уздырумы дигәндәй. Бәйрәмнәр белән катлап авыл халкына бәйрәмнәр оештыру, мәҗлесләр җыю дисеңме, алар барсында уларны даими рәвештә эшләп бара. Мохтаҗларга ярдәм итүдә дә күренекле якташларга багышланган чараларда да катнаша Раил Зиятдинов. Ел саен энесе истәлегенә үткәрелгән хоккей ярышлары уздыруны, гомумән данлыклы табиб исемен мәңгеләштерү эшләрен башлап йөри. Аеруча сугыш һәм тыл ветераннарына игътибарлы. Шәхсән үз исеменнән дә якташлык җәмгыяте белән берлектә дә күңелләрен күрергә тырыша. Аның әтисе Шәһәретдин абый да сугыш ветераны. Елне шәһәр янында бик бәрлеше сугышларда әткәй бик каты яралана. Шуннан соң ул 43 бик озак госпитальләрдә ята. 43 елны Дан ордены, Кызыл Йылдыз ордены белән әйләнеп кайта инде. Бәлә бер үзе генә килми диләр бит инде. Әнкәйнең шул вакытта 41 елны кызыл урак өстендә авылда 4 янгын чыгып 4 җырт янып китә. Шул җыртта арасында безнең җыртта була. Ике баласы белән урамда калган Шәмсебана апа югалып калмый. Авыл читендәге буш йортта үзе мич чыгарып тормышны дәвам итә. Ире Шәһәретдин яраланып сугыштан кайткач бергәләп йорт җиткезәләр. Әти безнең инде ул особый. Ул шын коммунист инде. Дөресен әйткәндә. Менә бер генә эпизод сөйләсем килә. Минем хәтердә инде ул бөтәге сугыштан соңгы еллар. Ул вакытта арышны шабалар ишалгы белән. Әнкәй безнең 90 соты, почти 1 гектар арыш шабалар икән сайын. Бер заман әткәй шуты дитә, әнкәйгә претензия дип әйтгәндә, аны русча әйткәндә ул татар телендә бөтенчәрәк инде ул. Катырак дип әйтгәндә, син нигә икенче урынга калдың ди. Мөршидә апа дигән мибария түр таза инде, физик таза хатын-кызлар инде хатта. Шалы белән шабалар бит. Мөршидә апа беренче урынны алган. Әткәй бик тузынган инде. Шуннан соң әнкәй гел беренче урында булды. Бу гаилә белән гаҗәпләнәм, горурланам һәм аларны әле өйрәнүне дәвам итәм. Менә ничә еллар инде, ничә еллар буе мин аларның бөтен туганнарын да беләм, Камил Шәгәришне дә беләм, Раил Шәгәришнең үзендә калган туганнарын да беләм. Менә һәр берсе, менә сугыштан соң авыр вакытта әтиләре сугыштан ватан өчен кан кыеп, аяксыз кайтып та, гаилә оештырып җибәреп шунда бер көтү бала, 9 бала, алар бер үскән кешеләр. Аларга бит беркем дә кул сузмаган, теге алай-болай тертеп торучы булмаган, аның өчен менә бу мәсьәләне хәл итеп бирегез әле дип әллә кемнәр белән сөйләшүсе булмаган. Алар туып аякка басканнар да, бәрәңге боразансы арасында аунап, үсеп, шунда эшләп, чөп утап, бәрәңгесен утыртып, бәрәңгесен менә хезмәт юлы шуннан башланган, шуша хезмәт юлы. Ансыз булмый, ансыз яшәп булмый икән аңлап, шулай үзләре көнен үзләре күреп, бер-берсенә ярдәм кулы сузып, туганнар арасында, шулай үскән аякка баскан кешеләр. Безнең араларыбыз 9 яшь туган абый белән. Туган абый белән яшь чагымны бик хәтерләмим. Яшь чактан туган абыйны бик хәтерләмим. Но туган абыйның дальнейшем безне канат астына сыйдырып, безгә булышып, әткәй-әнкәйгә мәрхәмәтле булып, әткәй-әнкәйне тәрбияләп, бик шәхескә әверелгәннән артыннан тиргә кешесе дә булмыйча, аның әтисе колхоз председателе булмаган, шулай итеп бик ярдәмчел кеше. Бик тырыш кеше, хезмәтен ярата торган кеше булды туган абыйым.
Эш агачы китерер җимеш дип язган Тукай Раил Зияддиновның җимеш җитештерүе дә эшкә бирелгәнлектән килә. Чит илләрдән кайтармыйча шушы продукцияләрне монда җитештереп халыкка бирәсе килә. Раил мәктәп сиңа нәрсә кирәк? Сиңа нәрсә җитми? Син бит җитмеш узып киттең. Синең кебекләр өйдә утыралар. Алай түгел. Мин әле калдырасым килә менә бу Раил бакчасы дип әйтсеннәр дип. Җитештерү генә түгел, саклар өчен махсус биналар да корылган Заря агрофирмасында. Хәер, җиләк-җимеш анда озакка калмый, кибетләргә җибәрелә, ярминкәләрдә сатыла. Тирә-күрше республикалардан, хәтта Себердән кадәр сатып алучы оешмалар да бар. Япон ученыйлар язган берни возраст считается после 75 лет дигән. Аны тараттым җегетләр менә атып кайсы бер пенсиягә китәм дип шатланып бирә. Мен шатланмадым менә укыгыз дине. Журналда шунда язган әйтәм. 75 лет кардыйбыз, 1 яшьлибез әле дидем. Менә шуның өчен ул хуҗалыклар белән эшләп, әле үзебез пока республика күләмендә без әзрәк объем булса да, кирәкле продукция җитештерәбез. Бүген кирәк. Күрәсең, исеменә ил сүзе кергән кеше гаилә тормышында дәүләт итеп кора. Раил абый дәүләтендә бар да тәртиптә. Әгәр дә минем гараждамы, или ишегалындамы минем себерке, кирәгем, тырнавычларым урында булмаса, мин уже нигә урынына куймадыгыз? Каян алдым шунда куй. Нигә ул чистартып куелмаган урынына балаларга гел шулай требование булды. Идәдә шулай. Хатыны Сания ханым белән 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Таләпчән, әмма юмарт әти белән иң әүвәл балалары, ә хәзер оныклары горурланып үсә. Аның гаиләсе дә бит Сания туган апа. Без алар өйләнешкәндә яшь идек әле. Туган апа дип әйтелгән, действительно ул туган апа булганда, туган апага әйләнгән ул. Ул туган абыйны саклап, яклап, карап, ярдәмләшеп, киңәшләшеп, гомер буе матур, тигез тормыш кырдылар алар. Безгә үрнәк гаилә булдылар алар. Шул туган абый безгә ярдәм итеп, без барыбыз да үзебезнең юлларыбызны таптык. Безгә ул әткә урынына булды. Барыбызга да Алланың рәхмәте яусын. Үзләренең кызларын алар бик тыйнак, тәртипле, шундый сабыр, матур, акыллы, эшлекле иттереп үстерделәр, үстерә алдылар. Аларның гаиләләре бар, бик матур итеп яшиләр алар. Алар белән мин шатланып яшим. Менә бүгенгесенә кадәр Аллага шөкер дип әйтәм мин аны. Алар тарафыннан миңа бер нинди дә эшемә бер кайгы да, шатлыктан гайри бер нинди күргәнем юк алпака. Күргә язмасын. Иртәгә 23 февраль Ватанны саклаучылар көнендә тапшыруыбыз герое Раил Зияддиновның гомер бәйрәме. Форсаттан файдаланып, Раил Шәһретдин улын бер юлы 2 бәйрәме, шулай ук барлык ир-егетләрне дә әлеге күркәм бәйрәмнәр белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Бүгенгә менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.